Урман басу бакчаларда шушындай мәддәләргә топ булучылар моны кирәкмәгән тимер багына дип кенә уйларга мөмкин, ләкин бу хөкүмәт өчен бик кирәкле һәм мөһим әйбер. Белгечләр аны геодезик мәйданчык дип атый. Геодезия майданчыгы яки геодезия пункты урнашу җирен исәпләү өчен мөһим элемент. Гади телдә әйткәндә, җир биләү шикләрен билгеләү өчен хезмәт итүче координатлар ноктасы. Геодезия пунктлары Мөслим районында 20нче гасырның 60нчы елларында куела башлаган. Бүгенге көнгә аларның барысы да саклана алмаган. 35 геодезия пунктының 7се генә үз бурычларын тулысынча башкара ала. Геодезик приборлар нигезендә бу ноктаның координаттарын чыттап чыгаралар. Махсус пластинкалар шундай җимри була, ул где-то 15 см диаметрда, шунда координаттарын язалар һәм шул ноктаның Балтик диңгезеннән биеклеген язалар. Һәм 1 метр жарым түбәнлектә җир астына җирне чокып, бетон белән залива итеп шул пластинканы урнаштырып куялар. Айдар Шәйхмәтов район җирләрен файдалану һәм аларны саклау буенча баш дәүләт инспекторы урынбасары. Ул җирләрне саклау, участокларның зурлыгын һәм чикләрен билгеләү өчен җаваплы. Бу эштә аңа геодезия пунктлары ярдәмгә килә. Геодезия пунктлары саны кимү сәбәпле координатлар системасында бушлыклар барлыкка килә. Әлеге пунктларның аралары зурайган саен төгәлсезлекләр күзәтелә. Бүгенге көндә бу нокталарны җыйып үткән өчен физик затларга карата 10 мең штраф каралган. Вазифаи затларга 50 меңгә хәтлек, юридик затларга 200 меңгә кадәр штраф каралган. Геодезия пунктлары җир участокларының шикләрен билгеләү һәм инженерлык эшләре өчен кирәк. Әмма 90нчы елларда бу пунктларны сүтә башлаганнар. Нәкъ шул вакытта алар югала да башлаган. Пирамидаларны металлга тапшырганнар дигән мәгълүмат та бар. Росреестр белгечләре дәүләт өчен мөһим бу объектларга кагылмавыгызны сорый. Геодезия пунктларын җимерүчеләр җаваплылыкка тартылачак. Рамиля Сәләмова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.